Сәлам дуслар! Артист тормышыннан 10 кызыклы факт дип исемләнгән рубриканы дәвам итәбез. Мин Ришат Ахмадуллин, шулай ук сезнең белән шәхси тормышымның кайбер серләре белән уртаклашырга булдым. Сезнең игътибарыгызга мин 10 кызыклы факт тәкъдим итәм. Шуларның 5-се дөрес, 5-се ялган. Сез үзегез кайсысы дөрес дип саналган 5 фактны шушы видео астында комментарийларда язып калдыра аласыз. Һәм инде 20 февраль көнне без җиңүчеләребезне билгеләп, һәм инде дөрес җаваплар белән видео чыгарачакбыз. Ә инде безнең җиңүчеләребезне чакыру билеты көтә. Димәк, башладык. Беренче факт. Тумышым белән мин авыл егете. Икенче факт. Фәрит Бикчентаев курсында белем алдым. Өченче факт. Казан консерваториясында белем алдым. Дүртенче факт. Иң яратмаган фәннәрем химия һәм физика. Бишенче факт. Мин һәр вакыт уңай геройларны уйныйм. Алтынчы факт. Спектакль башланырга 3 сәгать кала Зәңгәр шәлдәге Булат роленә кердем. Җиденче факт. Радиога эшкә керергә кастинг үткәнем бар. Сигезенче факт. Мин тәүлегенә 16 сәгать йоклый алам. 9-нчы факт. Мин интеллигент гаиләдән. Әти галим, әни актриса. Һәм 10-нчы факт. Вокал буенча укытучым Клара Хайретдинова иде.